konsertlar ikinci bölümünde təqdim edən. Konsertimiz bek motor, İnsaf Galimov boshqaruvidagi xonum featurelari bilan boshlanib ketdi do'stlarim. Kayflaringiz yaxshi bo'lsin. Teleekranlar qarshisida eng yaxshi o'rinlarni saylab kelib o'tiramiz. Barchasini yaratib hurmat etib, men rosa sizga har vaqt yaratib reportajlarimni ishlarga davom etadi. Sarı şeşkelerni üzüp birmegen bular idim. İnsaf Galimov Yangi yil show konsertida yog'ina shigishin boshqardi. Nishik hallar İnsaf abi tomoshabinchi qabul etdi. Tamaşaşı bek жылы матур kabul etti. Men bek şatman. Ufa tamaşaşı gel şulayındı. Bugun men Boshqirdiston tomoshachisin bek motor etib maqtaylar beribdi. Tataristondan kelgan artistlar жылы, yumshoq, energetikal deb aytib. Şulay. Mana sizni hozir siyrak ko'ramiz konsertlarda, aytib. O'zingizning shaxsan konsertlar bilan shighishlar yasarga, konsertlar bilan umuman gastrolga chiqarga planlaringiz yo'qmi 2026-yilga? Haligi anday planlar yok. Gastroller bilan yürüge yok planlar. Ham endi bo'lmasa kibik shekilli tuyula. Может belki tuyulmaz, может bulur, но пока yok anday plan. Әлеге мезгилдә siz кайда хезмәт куясыз? Нәрсә белән шөгыльләнәсез, Инсаф абый? Biz indi hazır юбилейлар, туйлар, банкетлар, корпоративлар үткәрәбез. Һәм инде мен шәһәр мәдәният сарайында на полставки. Эшлисез. Гомумән менә иҗат дөньясында эшләмәсәгез гомумән әйбәт, нинди юлны сайлаган булыр идегез сез? Бармы сезнең менә тормышыгызда анализлар ясап уйланган чакларыгыз? Менә шушы өлкәдә мин бәлки шулай үз урынын тапкан булыр идем дип. Yok андай уйлар юк инде. Бәләкәй чакта, бала чакта теге водитель булырга хыяллана идек инде. Хәзер инде хәзер юк. Булай да водитель булып эшләргә туры килә. Тормышта да һәрбер кешегә шулай бит. Шулай. Тормыш хәзер шул хәтлек ашыгып, кайдадыр безне дә шулай ашыктырып дөнья көтәргә мәҗбүр итә, Инсаф абый. Менә шушы ритм белән сез бер тигездә барасызмы? Өлгерелмәгән кебексезме? Әллә ничек? Өлгерелмәгән чаклар да бар инде. Но тырышабыз инде шушы темпка ярып барырга тырышабыз. Бүгенге көндә сезнең Инсаф абый Галимовның тормыш девизы. Тормыш девизы алга. Исәнлектә матур итеп яшәргә язсын. Амин. Шулай булсын, без дә шушы изге теләкләрне сезгә җиткерәбез, сезнең гаиләгезгә. Яңа ел шоу концерты Туган тел телеканалы бәйрәмең белән сине дип кабаттан котлыйбыз һәм Инсаф абый Галимовны озатабыз. Рәхмәт сезгә. Bu yıl яңа ел булмай. Çünkü min kış babayını uğurladım. Молодец! Hem min onu sizge bulayğına vermeyeyim. Молодец мен айтам. Бүгін 4-нче январь. Кыш бабай кемгә кирәк ул? Ёлкалар кабынган, бүләкләр бирелгән. Тапкан саңа кемне урларга? Бураннарны йырып артистларыбыз килә тора безнең яңа ел шоу тамашасына һәм карагыз әле кем килеп җитте. Илнар Гилманшин үзе килеп җитте. Каян килеп җиттең Илнар бураннарны? Примет ширәсен син. Мин шулай яратам дишергә. Әйбәт безнең монда. Әйбәт барда яхшы. Син бит инде табигатьтән биргән шибәрлегең, Илнар, сиңа нәрсә әйбәт начар булырга тиеште инде. Ничек кайфлар? Keyifler әйбәт. Кайсы районнан килеп җиттең? 3 тапкыр әйләндем дә, шунда кайдадыр машинаны калдырдым. Штанык буран. Ничек булса да табигатьнең шундый байлыгы, матур, рәхәт. Мин кешне яратам ул. Бу әйтим әле. Синең инде чыгышың икенче бүлектә дип беләм, шуңа күрә син әле генә килеп җиттең. Без сине озатабыз. Пока дәрс идек, һәм инде уфалар белән матурын әйтеп, дәртлеген әйтеп бии балабыз. Алла берсә, без озатабыз Илнарны сәхнә артына, һәм чыгышын көтеп калабыз. Һәм инде барчагызда яңа еллар. Авылымның балаларын сагынып кайтып киләм. Син дә мине көтәсең дә сагынганыңны беләм. Хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалында яңа ел шоу концерты шаулап гөрләп бара. Безнең инде популяр артистларыбыз, җырчыларыбыз белән беррәттән шулай ук традициягә әйләнгән матур безнең мизгелләребез. Ул инде блогер, җырчы ханымнарны, егетләрне дә без шулай ук зур теләк белән тамашачыларга якынайтабыз. Менә сезнең каршыгызда Сер итеп кенә әйтәм. Күпләрегез белгән һәм яраткан Роксана радиосында эшләгән Рузилә Байкованың әнисе Флорида ханым. Күпләргә инде ул нурлы апа. Чөнки социаль челтәрләрдә ул нәкъ нурлы апа дип үзен тамашачыларына танытты һәм якынайтты. Хәерле кичләр сезгә, нурлы апа. Хәерле кичләр, матур кичләр сезгә телибез. Рәхмәт. Флорида апа дип әйтергәме? Нурлы апа дип дәшергәме? Ничек сезгә уңайлы, сез миңа әйтеп китегез беренчедән һәм икенче соравым шундук яңгыратам. Ни өчен нурлы апа?
халык мине Нурлы апа дип белә бит инде. Шуның өчен Нурлы апа дип дәрсәгез бигрәк тә яхшырак булыр. Мин беләсезме, ул никне ни өчен уйлап таптым? Мин үземнең күңелемнән нурлар бөркелеп чыга. Беләсезме? Менә шушы нурлар бөркелгән өчен күрәсезме, менә шушы нурларым барып җиткәндер инде минем җырымнан, минем тамашачыларыма шундый матур чәчәкләр бүләк иттеләр. Карагыз әле, нур бөркеп тора чәчәкләрнән. Рәхмәт. Минем җырымны үз итеп, кыска гына вакытта яратып өлгергәннәренә беләсезме? Мин шул тамашачыларыма рәхмәтлемен. Минем тамашачыларыма рәхмәтлемен. Рәхмәт сезгә, барыгызга да. Яңа еллар белән, яңа еллар, яңа уңышлар китерсен, сәламәтлек барыгызга да китерсен, иҗади үрләр китерсен барысына да. Амин, шулай булсын, шулай булсын. Нурлы апа, тагы да әле сезне җентекләбрәк иҗат юлыгызны тамашачыларга сораулар аркылы, җавапларыгыз аркылы якынайтасы килә. Менә социаль челтәрдә сез бит инде Нурлы апа дип барырга килдегез. Һәм менә шушы беренче җыр яздыру теләге кашан барырга килде? Ни өчен җыр яздырырга булдыгыз? Ул җыр яздыру барлыкка килде, ул теләк байтактан инде мин хыялланып йөридерим инде. Менә кешесе туры килмәгән, аңа бит аранжировка, аңа бит җырга көй язырга кирәк, аңа көй өрергә кирәк. Ул да булса Илдар Идрисов дигән егетебез көй өрде һәм аранжировкасын да ул ясады. Менә рәхмәт, мин аңа рәхмәтлемен. Киләчәктә мин ул егет менән дә эшләрмен дип шундый өметтә каламын. Киләчәктә аңа да иҗади үрләр телимен һәм бер дулкында бергә эшләргә инде. Менә шулай эшләрбез халык өчен, тамашачы өчен. Барсы да яхшы булсын безнең, аларның да. Амин, амин, шулай булсын. Әле бит бу җырның премьерасы булды, зур сәхнәдә. Шундый масштаблы Туган тел телеканалының концертында сез беренче тапкыр меңнән артык тамашачы каршысына чыгыш ясарга чыктыгыз бит. Нинди менә хисләр тантана итте ул күңелдә? Беләсезме? Менә алар минем үземнең тамашачыларым. Чөнки алар бит минем дә җырымны тыңларга килгәннәр. Шулай бит. Шуның өчен мин үз итеп килгәч, мин үз итеп үз тамашачыма дип җырладым. Шундый горурлык хисләр менән илһамланып. Сезнең күзләрегез шулай янып торганнан һәм сөйләмегездән инде минем Нурлы апа нәрсә әйтәсем килә сезгә. Сәхнә ошады, иҗат юлы сезнеке, димәк сез алга таба да әле бу юлны дәвам итәргә дәртләнеп торасыз. Әйе, Аллаһы боерса, иң мөһиме сәламәтлек булсын. Беләсезме, илһам булсын, илһамны кабызучы кешеләр янда булсын, беләсезме? Ул кабызучылар кемнәр, ул сезнең янәшәгездә илһамны кабызып торучылар? Мин аны үзем генә беләм. Үземнең кешеләрем, минем дулкында булган минем үземнең кешеләрем. Рәхмәт. Мин дә ышанып, яратып сезне карыйм, чөнки Нурлы апа ул социаль челтәрләрдә ул шул хәтлек гади, халыкчан, рәхәт иттереп сөйли алып бара үзенең битен. Шуңа күрә, дусларым, рәхәт кеше ул. Ул үзебезнең кеше. Суперовский Нурлы апа ул. Рәхмәт булганыгыз өчен. Сезгә дә шулай. Яңа ел шоу концерты матур, моңлы җырлар белән Абдулланың популяр җырчылары чыгышлары белән күренеп бара. Дусларым өчен бәйрәм тантана итеп, әлеге мизгелләрдә Зәринә Хасан шуна үзенең бик матур бит җырын башкара. Мәгънәле эшләрлек җырларыгыз өчен һәрбер артистларыбызга рәхмәтләребезне белдерәбез. Тамашачыларга безгә туры булган шулай ук чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Сезнең белән бергә булыгыз. Туган тел телеканалы һәрвакыт сез өчен эшли. Хөрмәтле дуслар, яңа ел шоу концертында чынлап та инде алып баручыларыбыз әйтүенчә, тамашачыларга тагы да мандариннар, әфлисүннәр исен аңкытып, исләренә төшереп, матур итеп чыгышын бүләк итте Зәринә Хасаншина. Хәерле кичләр, Зәринә. Хәерле кичләр, Роза. Хәерле кичләр, тамашачылар. Бик шатбыз сине үзебезнең проектларда күрүгә. Шәхсән үзем дә бик шатмын. Чөнки Зәринәнең иҗатын күзәтеп барам. Казанда концертларда эшләгәндә аны күреп калсам, миңа шул хәтлек рәхәт җылы булып китә. Җырлаганны ишетсәгез, дусларым, сез инде күпләрегез беләсездер, анардагы матур, көчле моң. Зәринә, бу моң сиңа кемнән бирелгән? Менә беләсеңме, бер кемнән дә түгел. Әтиең, әниең, нәселеңдә берәрсе җырчы түгелме? Әти дә, әни дә вообще бу яктан түгел дип әйтимсең, бу сферадан. Ләкин әнинең әтисе җырлаган дип әйтәләр. Кызганычка каршы минем ишеткәнем булмады, ишетмәдем. Ләкин менә аны моңлы баянда уйнап, шулай җырлаган дип әйтәләр. Ә син бала чактан җыр моңга тартылып үскән бала булдыңмы? Кашан син аңладың, менә мин җырларга яратам, мин җырчы булырга телим дип? Ничә яши? Мин хәтта аңламыйча да калдым, чөнки менә минем шушындай яңа елларда мин үзем балалар бакчасында 1 яшькә яшерәк группага йөрсәм дә,
Мин барсынан да теге зуррак ем. Ну, хәзер дә шундый инде. Крупногабаритный дип әйтәм, шуңа күрә мине гел кар кызы итеп куялар. Һәм әлбәттә мин бөтен кар кызы җырларын үзем җырлап чыгадыр идем. Шуңа күрә под баян, теге баянга инде. Менә шуннан киткәндер ул теге телисеңме, теләмисеңме, шуннан ачылып киткән моның тавышы дип әйтимме соң инде. Һәм шуннан китте конкурслар. Һәм инде 9-нчы сыйныфка җиткәчтен үземнең дә менә теләк барлыкка килде җырларга дигән. Һәм син шул юл белән белемеңне дәвам иттеңме? Сәнгать училищесы я булмаса институт үзең сөйләп кит әле? Мин 9-нчы сыйныфтан соң туры Казанга киттем, Казан музыка коллеятенә. Аннан соң инде аны тәмамлагачтан консерваториягә кирдем. Казан дәүләт консерваториясына менә шулай итеп 9 ел җырчылыкка укып чыктым инде мин. Искиткеч чынлапта табигатьтән бирелгән моң һәм инде аңа өстәлгән тагын белем, син чынлапта синең иҗатыңны шул хәтлек нык бизи, көчләндерә. Менә бүген җырлаган Дускаем җырына тукталып китәсе килә, бигрәк искиткеч шундый отышлы да ул. Тыңларга да шундый рәхәт җылы, менә гармониялы җыр ул, шулай бит? Синең үзеңә дә шундый тоеламы ул? Син ничек кабул иттең бу җырны? Мин аны бер ишетүгә үк шундый ошаттым, беләсезме? Дөресен әйтәм, бу яңа җыр түгел, бу казак җыры, ретро казак җыры. Без инде аның теге барсы белән дә сөйләшеп, кызганычка каршы авторлары бакыйлыкта, ләкин инде кешеләре белән сөйләшеп, менә бу җырны татарчага тәрҗемә итеп эшләтергә булдык һәм ул татар халкына да ошады кебек. Татар тамашачысына дигәндәй үземә дә бик ошый, үзем дә яратып җырлыйм, килтегә хисләнеп китеп, минем теге иң отышлы җырларның берседер ул. Нык-нык ошый, синең репертуарың гомумән матур җырлардан үрелеп бара. Һәм инде без Башкортстан тамашачысы, Туган тел телеканалы хезмәткәрләре сиңа бары тик уңышлар телибез киләсе 2026 елларда. Менә үзең син нинди теләкләр теләдең 2026 елга Зәринә? Дөресен генә әйткәндә, менә бу елны мин теләдем бары тик булган саулыкны, шулай ук 2026-да саулык булсын дип, әти-әниләрем янында булсын дип, якыннарым янында булсын дип теләдем, чөнки иң мөһиме шул икән. Хәзерге дөньяда шуңа инанасың дип әйтимме соң инде, әлбәттә, максатлар, хыяллар бар инде ул. Шәхси теләкләрдә, шәхси тормышка бәйле, бу иҗат юлы белән бәйле хыялларда, алар барысы да чынга ашыр дип уйлыйм, тырышырга кирәк. Сугыш ялларындагы шартлаулар Җаныма һич тынгылык бирми Снарядлар сызгырып очкан чакта Күңелем дуга ярдәмен тели Иң авыр вакытта кайгыда Балачак килде күз алдыма. Хөрмәтле тамашачылар, минем янәшәмдә Марсель Фәрхетдинов басып тора. Әйтергә кирәк, ул безнең Туган тел телеканалында уздырылган тамашаларда үзенең матур чыгышлары белән элегрәк тамашачыларны куандыра иде. Әлегесе мизгилләрдә ул намус белән илебезне яклауга зур көчен сала. Дип әйтергә кирәк, Марсель, беренчедән хәерле кичләр, бәйрәм белән сине. Хәерле кичләр, рәхмәт сезгә, яңа еллар белән барыгызны, яңа елларда тыныч, имин узсын бу елларыбыз. Алла берсә. Яңа җиңүләр алып килсен бу елыбыз әйбит. Алла берсә яңа җиңүләр белән кайтарга язсын бар җегетләр безгә. Амин, амин, шундый изге теләкләр җиткерәсе килә минем дә һәммәгезгә. Сезнең рәхмәтләрем, сез булганга без тыныч. Һәм инде иҗатка кагылышлы сораулар, Марсель. Алай да иҗат белән әле син аерылмагансың. Дәртләнеп теләк белән сәхнәгә чыгыш ясарга, теләк белән килеп җиттең. Димәк, җырлар синең белән. Җырлар һәрбер вакытта үземнең йөрәктә. Җырларга да вакыт булмаса да, но йөрәк белән барыбыз җырлап йөрибез. Җырламыйчак булмый ул. Җырны үзеңнән куып чыгарып булмый. Алла берсә бөтен ниләрдән кайтып, тамашачылар белән яңадан күрешеп, яңа концертларда күрешергә язсын Алла берсә. Амин, Марсель, без дә инде сиңа иң изге теләкләребез белән җиткерәсебез килә, исән сау, сәламәт булып, илләребез, дөньяларыбыз тынычланып, сезгә дә җиңдек дип тыныч күңел белән кайтып, үзегез теләгән эшләрегезне үзегез теләгәнчә башкарырга Аллаһ Тәгалә юлларын ачсын, мөмкинлекләрен бирсен. Яңа ел белән, Марсель. Рәхмәт сезгә, барыгызны яңа еллар белән. Мина ул малай, йөрәгем җаным белән мина ул малай. Туган тел телеканалында яңа ел шоу концерты дәвам итә, дусларым. Биредә сәхнәдә Владимир Галиев
җырларга, матур быел җырларын башкаралар. Алардан килгән искиткеч яхшы энергетика. Субханалла, машалла дигән СТПС килә аларның чыгышларына. Yürekteki vuruşlarını uylamayırım bulumay. Yürekteki vuruşlarını uylamayırım bulumay. Хөрмәтле тамашачылар, сез яраткан, без шулай ук сөйгән, яраткан, хөрмәт иткән Ганиевлар гаиләсе сезнең каршыгызда. Фәдис Ганиев, Карим Ганиев, Лилия Бектимирова, Ганиева дип әйтәм инде, Лилия Бектимирова гына. Ганиеваны бөтенләй биреп тормадыгыз ни фамилия Фәдис абый. Yok, birinci iki hatırımda familyam turib qoldi. Bek dege ne? Şuna ko'ra men sana Лилия апага калмады да? Şuna ko'ra uzoq yashaymiz, alhamdulillah, 23 yil bo'la bu yil. Subhanallah. Neye? Лилия ниченчесе булды дидегез, Фәдис абый? Üçüncüsü güne Иң хәерлесе, иң уңганы, иң булганы без үзебез шатбыз, Лилия апас белән сезнең шулай матур гомер иткәнегез. Чөнки сезнең менә шушы гаиләгездәге матур тормыш ул сәхнәгә дә чынбарлык булып килеп керә. Сез бернинди теге ясалмалык белән йөрмисез, чыгышларыгызны ясамыйсыз сәхнәдә. Шулай бит, Лилия апа, ничек бар шулай сәхнәдә? Без алай иттереп кәнфитләнә белмибез шул Розакаем. Теге исәнмесез кадерле тамашачылар дип аннан сәхнә артына чыгып шап-шоп сугышмыйбыз. Безнең как есть, так есть инде. Турыга бөтенләй бер. Şabız soğuşmasak yok. Soğuşurga yazmasın. Юк, язмасын инде. Без беләбез, сезнең белән булган тапшырулардан, интервьюлардан Лилия кызып китә. Мин аны читтән генә күзәтеп торам. Тынычланыр әле. Хәзер барса да җайлана ди Фәрис абый. Әле дә шулай юкмы? Yok, kimdir bit, men bit su koyar. Суны коюп кына торам инде. Сездә акылда күбрәк, Акылда күбрәк, элхамдулилlah шөкер. сабырлык та инде. Сабырлык та җитәрлек. Элхамдулилlah. Лилия апа ут хатын кыз инде. Аңа һаман да яңалык кирәк, үзгәртүләр кирәк, тормышында үсергә кирәк. Әле яңа фатир алгансызмы әле, Лилия апа? Ничек булды бу яңалыкларны белән уртаклашабызмы тамашачылар белән? 2 ел элек фатир алып куйган идек. Бала үсә бит. Бала үсә, Кәрим үсә, малай кеше фатирлы булсын дип, шуңа дип алып куйган идек. Һәм Аллага шөкер, менә әле ремонтларын бетереп киләбез инде. Инвестиция. Дөрес. Иң дөрес адымнарның берсе дип әйтәләр инде. Шулар өчен бит инде аларга. Концертларыгыз белән куандырдыгыз 2025 елны тамашачыларны. Быел андый бәхет татыймы тамашачыга? Менә шушылай итеп бирәсем килә сорауны. Татыймы, Лилия? Быел татымас, наверное, кирәкмәс. Киләсе елга Фәдискә Татыйнык татый. Ендык татай. Киләсе елга 60 яшь тула безнең Фәдискә. Менә шушында Алла бирсә, матур, зур концерт әзерләбез, Аллаһа бирсә. Фәдис Бар абый, икән, күрәсезләр. үзем дә үтенеп сорап куйым әле. Бер ризалык белән шул концертыгызны эшләгез инде. Мин беләм, Лилия апа күбрәк дулкыннанмый. Лилия апа күбрәк үҗәтлек белән тырыша шушы концерт булсын дип сезгә уговаривать итә, русча әйткәндә. Ул чынлап та шулай, менә баягы сүзеңә теге басым ясап әйткәндә, сабырлык дигәннән, ул иратка теге бихисап матур гына гомерләр яшәгәннән соң, менә кичә генә кемдер белән, нидер ир белән сөйләшеп тордык шулай, ирләр белән. Ул бит инде ди, ни белән килә? Теге возраст белән, гомер белән килә торган әйбер, яши. Любой хатын кызның үзенең бит инде теге, сез бит инде һәр көнне ашкан бер биттә теге нәрсә дип без әле мәкалә, әйбит. Ул шуның белән дә кызыклы хатын кыз, чөнки менә инде безнең возрастка шушы гомер яшәгәннән соң хатын кыз белән ни чыкмасын өчен, начарлыклар чыкмасын өчен гел һәр вакытта син килешәсеңме йөрәгең белән, килешмисеңме, килешә белергә кирәк. Шул вакытта бар да җайлана, бар да әйбәт була. Килешмичә булмый, Лилиягә бу очракта менә миңә эшләргә күбрәк туры килә бит. Хәзер 60 дибез әйбит. Әле ул аңа хәтле элекке ел 35 ел эшлисең, әйдә эшлибез дип. Менә хәзер шушы 35-36 ел эшләгәннән соң 20 җырлап басып торам рускайларым. Розакаем, син генә мине аңлыйсыңдыр. Мин күрдем бит, ул концертта булдым. Ул бит шул тикрем искиткеч концерт булды, шуңа күрә. Хәзер 40 җырлатыр иде, белмим. Лилия апа балдырыр ул. Үзе дә җырлатыр да, барсын да эшләр, ул костюмнарын да тиктерер. Әле ул Фәрис абый сәхнәдә шак кына ягашып китсә, сәхнә артыннан җырлашып та басып тор даймы, Лилия апа? Малай сәхнә артында җырлашып басып торабыз да, онытты бит сүзләрен. Фәдискә җырлашам дип йыгыла яздым бер нигә нитеп сәхнә артындагы пәрдәгә. Шуннан Фәдис җырлаган, дип куйдым бит. Нияләргә микрофон тотам икән дип әйтеп уйлап торам ди.
чынлап та нык искиткеч әйтеп бетергесез сүз белән генә тамаша аларның концертлары Фәдис абый, Лилия апа һәм Кәримнең концерты дип әйтергә кирәк. Гөлназ белән Билли дә әле анда үзләренең чыгышлары белән бизәделәр. Шуңа күрә минем нәрсә бу турда нигә күп сөйли бу Роза Хәйруллин дип аптырап утырмагыз. Бу концерт ул шул хәтлек сыйфатлы, ул шул хәтлек затлы, ул шул хәтлек тамашачыга кирәк Фәдис абый, менә беләсезме? Рәхим итеп куегыз киләсе елларда да концертыгызны дип мин инде хәзер Сәламәтлек булсын, тазалык булсын, бар да була. Шулай булса һәм максат кирәк, теләк кирәк. һәм янәшәдә дәртле яшь Лилия апа кирәк. Нәкъ шулай. Шулай, әлбәттә. Лилия апа, менә сезгә шундый дәртле кеше булыр өчен сездә менә дөрес усаллык та бар. Шундый менә үҗәтлек тә бар, тырышлык та бар, әйме? Бу идә уңган ул. Үз төс кыяфәтен үзгәртеп тора ул. Фәрис абый берсендә әйтә, иртән ди, юк, төнлә ди бер Лилия белән уянып китәм, торганда икенче төрле Лилия ди, озын чәчле ди. Йоклап киткәндә бер төрле. Иртән торсаң уже блондинка белән йоклап китәм. Ни белән брюнетка белән уянып китәм. Теге, не шынап андый вакытлар булгалады, куркып. Шиткә йөргәнем юк, астагфирулла дип берсендә шулай. Теге, карасам, менә шундай кара чәчле нията. Ким китереп салды микән? Мин әйтәм, мине монда. Китереп салганнар инде. Китереп сала күрмәсеннәр, бар. Менә шушы көчле куаналасыз, сезгә ул идеялар кайсы тәүлекнең кайсы вакытында килә ул? Ул бит бик тиз килә сезгә. Кайберләре белән социаль читтәрдә сез тамашачыларыбыз белән киңәшәшеп тә өлгерәсез, ансында ишеткәнем бар. Мин Роза төнне килә. Бөтен фикерләр, бөтен уйлар, бөтен әйберләр бөтенсе төнне килә миңа. Менә бөтен кеше ятып йоклагач, бөтен җирләрне җыештыргач, ятам да шул этлек уйлап ятам бит инде башта тәкме әйтәм, булай әйтергә кирәк, булай әйтергә кирәк. Шуларда берәрсе белән сөйләшеп тә алам мин. Тәкме әйтәм, хәзер мен бу идеяны белән булай әйтергә кирәк. Һәм иртән не көтеп тормыйм мин. Төнне ул 4 булсынмы, 5 булсынмы, тур Фәдис, тур мин әйтәм. Нәрсә булды ди? Тиз генә турып утырмый әйтәм, һәм мин сән бер әйбер сөйлим. Турып утыра инде, утыра да тыңлый. Әйтәм, ничексең, әйбәтмесең Фәдис? Не әйбәттер инде, иртән сөйләсәң ярамыйдыр инде. Әйтәм, иртән сөйләсәм ярамый, миңа әле кирәк. Бир инде әйтәм, миңа әзрәк ниеңне. Агня бир миңа. Әйбәтме, юкмы димен. Ну, әйбәт инде дияннан. Шуннан яңадан йоклап китәлмичә икәүләп ятабыз инде. Яңадан сөйлим Фәдискә, әйтәм, булай әйтәбез. Ярар ди ул. Кәрим, менә бүгенге чыгышыңнан син үзең канәгатьме? Ошадымы сиңа җырлавың? Бик ошады. Бик ошады. Тамашачыларга да бик ошады. Җибәрәсләре килмәде инде Кәримне. Молодец. Молодец инде, субханалла. Синең гомумән Кәрим артист буласың киләме? 50-50. Шулай. Гастрольләрдә йөреп, һәрвакыт концертлар куеп көндә. Менә шушындый тормышка син әзер дип уйлыйсың үзеңне? Пока юк. Әле бит әле син рус эстрадасының җырчыларының җырларын гитарада үзең уйнап та җырлыйсың, әйбәт. Бик мәшкиләең бер мәндә. Әле дәвам итәсеңме? Кемне җырлыйсың? Рәхмәт Кәрим сиңа. Татар телендә дә җырларыбызны яратып дәвам иткәнең өчен. Әле бит әле теге авыл малай җырының үз тарихы бар, әйме Лилия апа? Ул җырны үзе заказ итте бит Фәдис абый. Ничек булды әле ул? Фәкать үзе бу кайтып килгән вакытта авылдан кайтып киләдер как раз. Миннән сорый әкрен генә әти, җәйге каникуллардан әти синең ди авылга багышланган ди клибың бармы, җырың булдымы ди, бурайга менә багышланган ди, авылга багышланган. Мәйтәм, юк улым, хыялланып йөрдем, һәр вакытта да эшләргә ничектер эшли алмадык. Авылга багышланган, шуннан соң клибың да булмадымы ди, авылда төшкән ди, клибың да юкмы ди, юк без әйтәбез. Шуннан менә шунда шушы үзе килгән фикере, мин ди авыл турында ди җырлыйсым килә, авыл малае менә мин ди авыл малае дип әйтеп ди, и клипны төшерәсем килә Мулла авылда ди, бурайга кайтып Мулла авылда төшерәсем килә, весь туганнар белән ди. Ну, менә шушы кайтканда Лилиягә җитә калды, Зифага шалтыратып, Уфага кайтып кергәндә, уже Зифа готовый җырны уже җырлап безгә җибәрде нигә, гармунда җырлап. Янем калсыннарына ди. Әле яңадан бер җыр язып бирде. Туарга тора, мыжыма авыр дип, мыжыма кыен дип, бу дөнья бигрәкләр матур дип, менә яңадан Зифа апа яңадан бер җыр язып бирде. Үзенең белән теләге буенча шулай иттереп. Син шулай ук фәлсәфи фикер йөртүче бик акыллы кеше булып үсеп киләсең инде Кәрим, әйме җырлап кына түгел, үзенең фикерләрен дә әйдә менә клип аша, җыр аша тамашачыларга җиткерим дип, менә шулай итеп матур итеп иҗат итеп яши безнең Кәримебез. Рәхмәт сиңа Кәрим. Кар бөртеге коела, күңел акка коена, җирне ямлә, бәхет төсе уела. Ак мамыктай ак күләм, җигелгән улың белән, ә мин котлыйм сезне яңа, туып килгән
Гөлназ Фәхретдинова яңа гына үзенең чыгышын Яңа ел шоу концертында тамамлады. Хәзер инде без аның кәефен, яңа еллар ничек уздырганын барсында сезнең игътибарга күрсәтеп китәчәкбез. Гөлназ, минем янәшәмә килеп бас. Монда менә күрәсең, нинди матур, синең күлмәгең алтын, безнең баннерыбызда тагы да матуррак ачылып китер. VIP артайы. Хәерле кичләр, Гөлназ. Хәерле кичләр. Яңа ел белән сине. Сезне дә шулай. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Гомумән яңа елны ничек уздырдың? Яңа елны шәп уздырдым. Гаилә белән матур иттереп уздырдым. Афәрин, молодцы, афәрин дип әйтәсе килә. Һәм безнең тамашачыларга Гөлназ Фәхретдинова 2026 елга нинди теләкләр әйтер икән? Хөрмәтле дуслар, чын күңелдән сезне шушы матур бәйрәм белән котлыймын. Яңа ел белән сезне. Сезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык һәм зур мәхәббәт теләймен. Туган тел телеканалы белән берлеккә булыгыз. Sanımın varmazı, bayrımın digazı. Tiksina birəmi. Әле сер итеп кенә ишетеп калдым, Нәфкать абый, сез бала чакта атлар карап үстергәнсез икән, әйме? Ничек булды бу? Bunlar indi менә авылның безнең иң кырыенда урнашкан йортыбыз. Бездән ерак түгел генә 100 метрлар, 200 метр тирәсенә күп булса инде ат фермасы бар иде. Менә без бала чактан атлар карап үстек. Шуңа күрә мин инде менә шу ат елы быел булгач, җиттер шу бала чак искә төшә әлбәттә. Гомумән Сезгә якын инде бу бала чакта карап үстергән теге хайван дигән сүз инде ямсыз яңгырамасын. Уңышлы булыр дип үземчә дә шулай дип уйлыйм. Ничек уздырдыгыз гомумән яңа елны? Бәйрәм, бу яңа ел бәйрәмен көтәсезме, яратасызмы, ниндидер могҗизаларга ышанасызмы, Нәфкать абый? Ул бала чактан инде әлбәттә ниндидер ыруларга теге көтеп аладыр яки ул. Һәр сабый бала өчен бәйрәмнәр күңеле була торган иде. Инде менә ул олыгайгач чиктер жаңа елны чиктеп әйтимсең инде бик теге жук инде бала чактагы булган өметтәр белән барыбер өмет хыялларыбыз әле тормышка ашыр барыбыз да без өметтәр белән якты хыяллар белән керәбез. Бар инде яшьләр инде алар инде әйтергә мөмкиннәр, аларның теләкләре, уй хыяллары бардыр. Мин үземчә исән сау булсам, менә тагы да әзрәгедә шушы сәхнәдә тамашачыны җырларыма юлта алсам, бик бәхетле булыр инде бу уйлыйм. Хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, сезнең каршыгызда Илдар Идрисов. Хәерле кичләр, Илдар. Хәерле кичләр, Туган тел караучыларга. Дусларым, әйтеп китәргә кирәк, бүген Нурлы апаның чыгышы вакытындагы җырга аранжировка һәм көй иҗат иткән безнең Илдар әйбет. Һәм үзе дә инде ул бүген Яңа ел шоу концертында матур чыгышы белән тамашачыларны куандырды. Ничек сиңа бүгенге залның энергетикасы гомумән? Синең бит инде бу беренче тапкыр чыгыш ясаң шундый зур залда, тамашачылар каршысында. Зал бик матур, холыклар бик матур, бөтенесе җылмаеп кына алкышлар белән мине поддерживали во время выступления. Нурлы апаны поддерживали, поэтому зур рәхмәт сезгә, безне шоу күргән өчен, шундый матур кешеләр җыйган өчен. Тагы килегез. Илдар инде көйләр иҗат итә һәм шулай аранжировкалар ясыйсың, шулай бит, Илдар? Көй, сүзләр дә язарга можем, шулай итеп менә татарча, русча, инглизчә җырлар яза башладым, озак елларны. Шулай итеп тагы да күп итеп язарга булдык. Нурлы апа белән дә сөйләштек уже бу елны берничә җыр иҗат итәргә. Потому что авылның болыннары бик матур килеп чыкты, халыкка ошады. Шуңа без продолжим радовать кешеләрне. Миңа калса, хәзерге заман тамашачысын аранжировка белән җәлеп итү, кызыктыру ул бик зур җаваплылык. Чөнки шагыйрә, композитор һәм аранжировщик өчесе гармониядә булганда гына, һәм башкаручысы да әлбәттә инде, шул вакытта гына җырның һәм җырчының уңышы бар дигән сүз. Шулаймы? Син килешәсеңме? Килешәм, конечно. Җыр ул музыка гына түгел, ул сүзләр, ул мәгънә, ул исполнение дөп дөрес. Хөрмәтле тамашачылар, Яңа ел
шоу концерты шаулап гөрләп дәвам итә. Әлегесе мизгелләрдә үзенең чыгышын матур итеп, тәмле итеп һәрвакыттагыча бүләк итте. Хезмәттәшем Альбина Келдиярова. Хәерле кичәр сиңа, Альбина, янәдән. Хәерле сәгатьтә, Роза туганкаем. Рәхмәт сиңа. Ничек сиңа бүгенге чыгарылыш менә? Үзеңнең башкарышың, җырларыңны син тамашачыларга җиткерә алдың үзеңчә. Роза, ысынлап та мына элек нисектер ошо олы залдарда башта башлаганда, сыкканда толкынланалар иде. Менә хәзерге вакытта бит ошо быелгы елда именно 2026 ел нәкъ минең өчен нисектер еңел килә һәм үземде көчле башкаручы итеп тә, алып баручы итеп тә ныграк ышанычлы итеп җиткерә алам тамашасыга. Шуныһы бар, шуныһы куандыра һәм ысынлап та йырдарымды йылы кабул иттеләр, тамашасыга зур рәхмәт. Рәхмәт, Альбина. Миңа калса син сәхнәгә килеп чыгу белән шушы куршак гәүдәң, әле нинди матур зауыклы күлмәкләрең, синдә тагы әйтергә кирәк, шунда табигатьтән бирелгән искиткеч матур моң. Бөтен булмышың, яхшы энергетикаң барсы бергә матурлап, бер-берсен тулыландырып, шушы мин әле шутлап киткән сыйфатлар тамашачыга бер тәмле ризык булып барып керә, рухи ризык булып. Һәм инде сине чынлап та яратмаска мөмкин түгел, әле әйтеп китәсем килә. Сәләтледән дә сәләтле бит ул безнең Альбинабыз. Менә шушы күлмәгендә үзе текте бит ул. Үзе үз куллары белән текте. Бу күлмәкнең идеясы каян килде гомумән? Тарихы, тегү процесслары ничек узды, Альбина? Бу күлмәктең тегү процессы бигрәк кызык булды. Менә ошо алка гына алынган иде. Бу алка минең алынды рилс төшерергә тиеп кенә. Шуннан һуң хәзер был алка битендә буш ятырга тиеш түгел. Буга бу күлмәк тегергә кирәк. Барып комбинация яһаным, менә ошондый япраклы булһын дип инде, әзрәк әкияттәге күк, яңа ел темаһы бит инде. Карлы күктә булһын дип уйланым инде. Маскарад бит инде, күңелле, мөгъҗизәле бит инде. Шуның өчен үземдә ниндидер әкияттәге герой кебек хис итеп образ туды. Һәм искиткеч булган ул, дусларым. Әле бу яфракларын Альбина социаль челтәрләрдә күрсәтеп китте. Кемнәр инде күрми калган, әйтеп китерәк, һәрбер яфракны яндырып та утырган әле шитләренә бит сүтелмәсен өчен. Һәрбер япракты кыркып алдым иң беренче. Шуннан һуң һәрберен яндырып сыктым. Шуннан инде менә алай еңенә тегеп сыктым. Үзең тегү барыбер дә ул бюджет яклап күпкә арзанрактыр инде, Альбина, әйме? Күпкә арзанрак килеп сыга һәм шулай да үзеңнең эшләгән эшең бит инде ул теге ниндидер ян керә аңа. Янлы була ул. Менә син күлмәкләрне күбрәк төнне тегәсеңме, көндезме? Төндә. Менә шул төн инде иҗат кешеләренә, дуслар. Йөр яганда ла төндә ядыла. Менә ник. Каясың? Без кашан яши башлыйбыз соң, ул нормаль кешеләр кебек 11дә ятып, 8дә җидә торырга, Альбина. Алай булмас инде, табигый иҗади кешеләр шундай була инде ул. Төндә утырып бөтен килә шул тегәлегенә баягы илһам. Шул вакытта ядаһың, эшләйһең, шуннан 12гә хәтлем йоклайың инде. Әгәр буш булһаң, инде йоклау теймәһә, иртән турып юлга чыгып китәһең, гастрольләр һәм бөтен тамашасы көтеп утыра. Һәр вакытта тамашачылар көтеп торган, бөтен тамашачыларны куандырып торайык һәм ошо тормыштарыбыз имен булһын. Сәламәтлектә, һаулыкта, бәрәкәттә яшәргә насип булһын дип һәр вакыт теләйм инде мин тамашачыларга. Яшәдәле яшәт мине, мәхәббәткә төрттереп. Илнар Гилманшин, шулай ук безнең популяр автор башкаручы яңа ел шоу концертында үзенең чыгышын дәртле итеп бүләк итеп безнең янәшәгә чыкты. Илнар, беренчедән хәерле кичәр яңа ел белән сине. Яңадан. Хәерле кичләр, Роза, Кергәндә үк синең белән күрешкән. Шуңа яңадан димен инде. Хәлләр яхшымы барсыда? Хәзер тагы да яхшырактыр, әйме? Әйбәт, Аллага шөкер. Чыгыш ясалды, тамашачылар инде шулай кабул иткәч, ничек алама булсын. Алар шундый сине җибәрмичә дә тордылар. Кабаттан чакырып чыгарган кебек тоелды миңа алкышлары белән, әйме? Ой, тамашачының алкышы, ул инде артист өчен менә үзләренең инде безнең эшләгән эшкә үзләренең бәяләрен бирү дигән аңлата бит инде. Шундый кеше алкышлар, артист шул алкышлар дип йөри инде. Тамашачыга хезмәт куеп алган күңелен күреп, әйме? Алай була уйланып куйганың юкмы, Илнар? Нишләпләр генә иҗат юлын сайладым микән дип? Мин электән примерно уже аңлыйдыр идем, что мин иҗат буенча китәм. Мин уйламаган идем инде җырлый башлармын зур сәхнәдә дип. Минем әнием әйтә иде ул электән. Илнар әйдә җырла дип мин әйтәм. Минем тембр сәхнәгә бара торган түгел, шуңа күрә мин инде уйнап кына йөрим дип, гармунда уйнап йөрим дип. Һәм дә инде тора бара тормыш менә шулай үзенекен итеп җырлый да башладык. Һәм дә бүгенге көндә үзебезнең концертлар белән дә йөрибез, Аллага шөкер. Эстрадада үз урыныңны таптың, үз юлыңны, үз юнәлешеңне дип әйтәсем килә минем. Һәм инде баянда уйнау алай да сагындыртып куямы, Илнар? Мин күрәм социаль челтәрләрдә син шундый яратып, бөтен дөньяңны онытып, концертларыңа әзерләнгәндә репетиция вакытларында кулыңа алып уйнап утырасың инде. Җитмидер кебек миңа калса сиңа баян.
Yok, ул баянны мин ташладым дигән сүз түгел бит. Просто артистлар белән булганда чыгыш ясамыйм һәм инде үземә инде булай әлбәттә уйнаштырам. Киләчәктә әлбәттә инде ул баянный номерлар булачак. Ал инде кертәчәкбез Алла бирсә, халык көйләрен, гармунга гына җырларны әлбәттә программага мин кертәчәкмен. Yenlerimdin yarısı yine mengige Yürek dolu mühabbetke yok dime Xeyri сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучылар, ысынлап та бүген инде Туган тел яраткан телеканалыбыз Туган тел телеканалы тәкъдим иткән бу яңа ел шоу концерты ит китмәле итеп адагына якынлашып бара. Шул тиклем матур концертлар ике республиканың шәп артистлары катнашлыгында бүген инде яшьләр һарае гөрләй. Аллаһка шөкер. Шундай ел башыннан ук яхшы сыйфатлы тамашабыз белән без инде традицион рәвештә тамашачыларыбызны куандырабыз, Искәндәр. Һәм инде синең чыгышыңда бүген тамашачыларга шул хәтле хуш килде. Дәррәү алкышларны мин дә ишетеп торып, сөйләп тордым сиңа. Туган тел телеканалы тәкъдим иткән концертлар улар инде һәр вакытта Наурай үтә дип әйтәйек, ысынлапта урыслап әйткәндә бик шәп тамашачылар, ысынлапта ошо форсаттан файдаланып инде барлык телевизор караучыларда яңа 2026 ел ат елы менән ихлас күңелдән кайнар котлайм. Аллаһ буйра телеканал, Туган тел телеканалы ошондый матур концертлар эшләп торһын, тамашачылар зал тутырып йөреп торһын. Без инде артистлар һәр вакытта үзебезнең күңел түреннән сыккан яңанан яңа йырдарыбызны бүләк итәргә һәр вакытта әдербез. Рәхмәт, Искәндәр, рәхмәт. Рәхмәт. Зәйнә Фәрхетдинова безнең проектыбызның бүген бик затлы, тәмле кунагы. Тагы да бер тапкыр сәламлибез. Сезне хәерле кичләр, Зәйнәп апа. Рәхмәт, хәерле кичләр. Сезнең затсыз әйбер оештырганыгыз юк, молодцы. Сез бит инде рәхмәт ул бәягез өчен һәм инде шушы тамашаның сез затлы кунагы дип әйтәсем килгән. Сирәк кенә сез хәзер безнең Уфабызда күренәсез. Шуңа күрә сез безнең өчен бик тәмле, бик затлы, Зәйнәп апа. Рәхмәт. Һәм инде шушы образларына да инде һәр вакыт мин аны игътибар итәсем килә. Ул затлы, ул кабатланмас. Зәйнәп апа, бу идеялар үзегезнең күңелегезгә киләме? Әллә инде сезнең стилистларыгыз шундый көчле итеп эшлиләрме сезнең белән? Беренчедән кабатланырга яратмыйм. Минем гадәт түгел. Ничек тә мин барыбер үземнең йөземне, үземнең стилемне дип әйтергә кирәк. Һәр вакыт булдырырга тырыштым гомер буена. Аллага шөкер, бу вакытта инде миңа ярдәм иттеләр әйбәт тегүчеләр. Без инде менә шул теге художниклар белән бергәләп, художник белән әйтергә кирәк. Берничә минем инде эшләү дәверендә берничә художник белән шулай эшләргә туры килде. Спорлашып бетеп инде бусы шамый булай итмик, тегеләй итмик дип шулай уртага салып, менә шулай фигурага яраклаштырып, менә шулай иттереп инде апарып китереп тудырган образлар дип әйтик. Ярый андый бәяңә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, ошаткан кеше бар, ошатмаган кеше бар. Әмма инде һәрбер фигураның, кешенең үзенең фигурасы үзенчәлеге була. Шуңа күрә син хатын-кыз булгач моны аңлыйсың инде. Хатын-кызлар әлбәттә, хатын-кыз гына түгел, гомумән инде яраталар да, аңлый инде. Менә шушы фигураны да бит әле бер формада тотыр өчен Зәйнә Фәрхетдинова бүгенгесе көндә нәрсәләр эшли икән? Дөрес тукланумы ул, көндә 10 000 адыммы ул? Әллә барса да комплекстамы, Зәйнәп апа? 10 000 адым 12 000-га кадәр йөргәнебез бар иде. Әле соңгы вакытта безнең бераз гына режим бозылды, чөнки безнең этебез барлыкка килде. Һәм ул безне бөтенләй режимнан бетерде. Режимны бозды дигәндәй, шуңа күрә безнең минем бигрәк тә адымнар кимеде. Күбрәк аның белән Зөфәр шөгыльләнә. Шулай да барыбер теге иртәнге сәгать 5-тән үк, 6-дан үк без аякта. Инде беренчедән, әлбәттә, физик эш, физик хезмәт, ул һәр вакыт ярдәм итә инде. Фигура өчен билгеле, физик хезмәтсез булмый. Һәм әлбәттә диета дигән нәрсәдә инде без бит бүгенге көндә кая барсаң да баллай бер бар, кая гына тотынсаң да шунда пису катыштырган, менә әйтергә кирәк. Камыр ашлары бик күп, тәмле булып борынга исләре кирип тора. Шуңа күрә инде әлбәттә тәмле булса, кай вакыт инде аңардан нитәсең, отказываться итәсең дип әйтик инде, урысча әйтеп әйткәндә, аңарга игътибар итмәскә кирәк, тырышырга кирәк. Шул инде әлбәттә шул. Һәр вакыт контрольләп торырга кирәк хатын-кызга, бигрәк тә артист кешесе сәхнәдә матур, зифа буйлы булыр өчен, әйме? Теге йөз кыяфәттә урысча әйткәндә свежий булсын өчен, әйбит, Зәйнәп апа.
Соң шулай күңелең иң беренче чиратта күңелең синең эчтән булсын шундый яшәргә теләк белән матурлыкка сокланып, матурлыкка омтылып яшәү, әлбәттә, ул бөтенесе йогынты ясый синең тышкы яктан формалашуыңа. Ә менә сез бөтен дөньягызны онытып, илһам чыганакларын кайда иң күбе аласыз? Кайда ул, нишләгәндә? Нишләгәндә, мәсәлән, белмим инде илһам чыганакларын аның гомумән югалтырга ярамый. Мин депрессияларга бирелергә яратмыйм. Бүгенге көндә то бер яклап, то икенче яклап килеп туган проблемалар адым сайын, әгәр дә инде бу очракта синең киңәшер кешең булганда бик якыннарың, мәсәлән, безнең инде балаларыбыз бар. Минем Зөфәр һәрвакыт без күп кенә темаларны уртага салып сөйләшәбез. Әлбәттә, шушындый вакытта, шушындый очракта инде әлбәттә булар бит инде яшәүгә чыганак, эшләргә һәм иҗат итәр өчен чыганаклар әлбәттә безнең әйләнә-тирәбез, якын тирәдә кешеләребез. Һәр вакытта да яшь, дәртле Зәйнәп Фәргатдинова! Зәйнәп Фәргатдинова! Хөрмәтле дуслар, шулай итеп Яңа ел шоу 2026 концерты позитив дулкыннарда тамамланды. Башкаша мөмкин дә түгел, дусларым, чөнки Туган тел телеканалының һәрбер оештырган тамашасы югары дәрәҗәдә зауыклы, сыйфатлы, бик матур уза. Миңа калса, тамашачыларыбыз ел башыннан ук инде үзләренә шундый матур, яхшы рухи азык топладылар. Чөнки бүгенге концертыбызда безнең юмор осталары, талантлы җырчылар, блогерлар барысы да бик тәмле булды. Мин инде Туган тел телеканалының сәр итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина төгәл бер генә атнага сезнең белән сау булашам, дусларым. Яңа елларыбыз сезнең күңелләрегезгә, гаиләләрегезгә, якыннарыгызга исәнлек, сәламәтлек, мәхәббәт алып килсен. Сау сәламәт булыгыз.